MTV. Сәлем дуслар! Эфирда Татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларына бай шоу-біз тапшыруы. Аларны бүген сезгә мин шәшкә җиткерермен. Алдагы минутларда бездән аерылмагыз. Иң кайнар яңалыклардан соң сезне Татар радиосы хитлары концертыннан шәп репортаж көтә. Киттек! Айгөл Рәхимова бу атнада тамашачыларны шаккаттырды. Яшь җырчы әле күптән түгел генә барысына да егетем юк дип йөрсә, никах күлмәгеннән фото кертеп куйды. Ләкин җырчы моның бары тик реклама өчен генә әйтешүен аңлатты да. Әмма Айгөлнең берничә көнлек керткән фотосыннан соң җырчының никахын озак көтәсе калмады да кебек. Соңгы арада Айгөлнең социаль челтәрләрендә яшь җырчы Хәким белән фотолар күбәйде. Моннан нәрсә килеп чыгар, күрербез. Рамил Шарапов малайын армиягә озата. Әйе, Шараповларның төпчеге районга әле 5 кенә яшь, ләкин менә шулай килеп чыккан. Ярар инде, шаяртканымны аңлагансыздыр. Рамил малайын һәр иртәдә балалар бакчасына илтә. Юморист моны сторисларына кертеп бара. Менә хәзер сезгә дә күрсәтәм. Раян, җылама. Садикка гына барасың бит. Армиягә бармыйсың? Мин сине садикка гына озатам. Менә армиягә китсәң әле ул. Мин дә армиягә барган кебек сөйләнеп барыйм әле. Татарча солянка проекты кабат тамашачыларны сөендерә. 24 ноябрь көнне Татар эстрадасының иң шәп җырчылары үзләренең хит җырларын сезнең өчен башкарачак. 12 концертлар залында үтәчәк бу чарага шәп концерт программасы, яхшы бүләкләр әзерләнгән. Килми калмагыз, мин дә булам. Бу атнаның иң зур яңалыгын да искәртеп үтим. Жанлы концерт вакытында популяр җырчылар Иркә һәм Илмира Сөләймановага Татарстанның ат казанган артисты исеме бирелде. Без чын күңелдән җырчыларны лаеклы бүләкләре белән котлыйбыз. Алда тагын да зуррак үрләр көтсен кызлар. Аларның беренче эмоцияларын сез алдагы минутларда репортажда күрерсез дә. TMTV Production коллективының чираттагы иҗат җимешенә дә күз салыйк. Барлык яңа клипларны, аларның тизерларын сез Тат Муз-ТВ каналының YouTube каналында карый аласыз. Язылырга онытмагыз, дуслар. Хәзер аларның икенче өр-яңа клипларының кыска вариантын карыйбыз. Игътибар экраннарга. Татар радиосының туган көне уңайыннан оештырылган жанлы концертка бара алмый калгансыз икән, борчылмагыз. Иң мөһиме хәзер репортажны карамый калмагыз. Дамир Зиннатуллин бу чараның иң тәмле өлешен сезнең өчен туплаган. Бергәләп карыйк. Сәлам дуслар, шоу-біз командасы бүген пирамидада Татар радиосы хитлары концерты башланды. Бүген монда бары тик тере тавыш һәм хитлар булачак. Грандиоз һәм көтеп алган чарадан репортажны башлыйбыз. Артистлар белән аралашырбыз, сәхнә артын тормышын күрсәтербез. Мин Дамир Зиннатуллин, без башлыйбыз.
Рамил, концертны ачып җибәрдең. Гомумән синең аяк-кулларың җиңел микән? Концерт ничек булырга тиеш? Беренчедән, минем өчен бик зур бәхет шушы концертны ачырга. Бу минем икенче тапкыр мин катнашам шушы җанлы концертта. Минем өчен бик зур бәхет һәм дәрәҗә. Асаф абый, сезнең белән күптән күрешкән юк. Ничек хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Әйбәт кенә тормышлар бара. Җырлыйбыз, эшлибез. Концерт шаулый, тамашачы ничек кабул итә? Тамашачы бик җылы кабул итә. Алар һәрвакыт сагынып каршы алалар. Мин бик минем дистәләгән хитлар бар. Мин аларны бер вакытта да репертуардан төшереп калдырмыйм. Чөнки аны халык сорый, алар аны ярата. Асаф абый, әйтегез әле, трамвайчы кызга инде ничә яшь икән хәзер? Ул кызга хәзер әйтәм. Ул вакытта 20 яшь иде. Хәзер була 38 яшьләрдә инде. 9 яшь. Әйе, 40 яшь була инде. Асаф абый, күптән түгел генә яңалык булып узды. Сез тормыш иптәшегезне тапкансыз икән. Хәзер ул мондамы, сезнең белән килдеме концертка, яисә кая икән ул? Ул төнге сменада эштә, бүген шуңа күрә килә алмады. Алла бирсә, телевизордан карарбыз инде бергәләп. Кая эшли? Анысы әлегә сер булып кала. Ничә яшь? Яшь 27 яшьтә. Үзегез таныштыңызмы? Таныштырдылармы? Үзем таныштым. Киләсе интервьюда күрсәтәсез инде алайса. Алла бирсә. Инде ничә ай рәттән Татарстан буенча Мәскәү егетләре гастрольләр белән йөриләр. Ничек уза гастрольләр? Аллага шөкер, бик күп кеше йөри. Рәхмәт сезгә. Поддержка. 30 кеше, 50 кеше. 35. Юк, дөрестән Аллага шөкер, залларыбыз тулы. Рәхмәт сезгә. Дуслар. Алла бирсә, хәзер тагын килергә язсын, Алла куша. 15 ноябрьдән алып и до Нового года, Алла бирсә. Аннары башка турында Сез вакыт белән кулланып калмакчы буласыз, реклама ясыйсыз, әйме? әйе. Гомумән алганда, гастрольләр буенча йөргәндә Татар радиосын тыңлыйсызмы? Әйе, әлбәттә, без тыңлыйбыз. Бездә машинада гел Татар радиосы яңгырый. Мәскәүдә яшәсәк тә, анда да бездә машинада миндә отлично Татар радиосы гөрли. Инструменталь ансамбль белән чыгыш ясадың бүгін. Беренче тапкырмы, ошадымы, ничегрәк бирелә ул? Оркестр белән җырлар өчен аны бер мәртәбәдә түгел, ике мәртәбәдә түгел, миңа калса бер ай репетировать итәргә кирәк. Алар минем җырга өйрәнергә тиеш, мин аларга өйрәнергә тиеш. Миңа калса бик авыр булды. Бүгенге чыгышың белән канәгать түгел. Мин бер койда да үземнең чыгышым белән канәгать түгел. Мин канәгать булсам үземнең чыгышым белән предел җиткәнне аңлатам. Ни өчен Татар радиосын тыңларга кирәк? Татар радиосын тыңларга кирәк. Шуның өчен бер яктан теге ничек әйтәләр әле? Күңелеңне баетырга. Чөнки анда иң матур җырлар Татар радиосында. Прическаңа игътибар итәм. Шәп прическа. Кем уйлап чыгарды? Каян уйлап чыгардың? Менә мин үземнең мастерымны таптым. Миңа шушы прическаны кистергән, буяткан кеше, прическаларны ясап торган кеше. Үземнең мастерым бар. Образны кем уйлап чыгарды гомумән? Образны мин үзем уйлап чыгардым гомумән. Ландыш, Татарстанның атказанган артисты нинди өлгүләтләр бирә икән? Нинди ташламалар алар белән кулланып өлгердеңме инде? Юк, әле өлгермәдем. Хәтта белеп тә бетермим. Нинди ташламалар, нинди льготалар биргәнен. Автобуста йөрер өчен ташламалар бардыр. Бәлки шулайдыр, ләкин мин үземдә инде өч бала әнисе буларак булай да льготалы кеше, шуңа күрә мәсәлән 30% квартплатага түлим. Аны инде санасаң льготалы кеше, шуңа күрә бик ул нәрсә бирә дигән әйбергә әле белеп бетермим. Нинди льготалар биргәнен. Әлеге мактаулы исем ярдәмендә әзрәк кенә эшләү хезмәт хакында күтәрәләр. Синең гонорарлар үзгәрде микән, райдер бераз кушылды микән анда пунктлар? Юк, берәр дә үзгәрмәде. Үзгәрер микәнсең әле бәлки син әле тәмен тоягына башлагансыңдыр. Аннан үзгәрсә дә аннан үзгәрми инде ул. Дөньясы үзгәртән шулай бит. Җәтешәшәк, җәминәшәк, аңа карамый. Беләм, сездә бернинди дә яңалыклар юк, ләкин минем сезгә сорауларым бар. Әйтегез әле, мине үземне шәхсән кызыксындыра. Ни өчен бала көткән хатын-кыз тызлык ярашысы килә? Ни өчен аның кәефе төшә, беләсезме? Мин вообще белмим. Мин беләм, гормоннары уйный өчен инде аны барлык хатыннар да белә. Мәсәлән, минем әни тузлы кыярны шәй белән ашаган. Шәйне тузлы кыяр белән эчкән. Икенче сорау. Балага коляска, киемнәрне
әйберләрне каян сатып алырга була икән, белмисезме? Мен белмим. Мин зато беләм. Instagram тулы балалар киемнәре, барлык шоурумнар, бөтен кибетләр шуннан табып була. Магазинга йөрмәсәң дә була, барсы да шунда. Бала көткән гаиләгә баланың кызмы яисә малаймы икәнен ничек белергә була? Үзидан кала, үзига бармыйча. Ничек уйлыйсыз? Сезнең вариантлар. Моны гел белеп булмый. Кайбер әниләр, апалар эшнең формасына карап әйтә алалар кем малаймы һәм или кызмы икән. Мин үзем шәхсән аера белмим кайсы кыз кайсы. Үзәлем нәктә эзенә басты, салават белми икән. Гомумән, менә сездә алай була нинди булса да бер яңалык барлыкка килсә, белмим, әйтә алмыйм. Кем булуын теләр идегез, малаймы яисә кызмы? Белмим, моның турында гел дә уйлаганым юк әле пока. Булса да без бик шат булыр идек. Безгә мөһим түгел кызмы малаймы. Кайчан сөйлибез? Инде 3нче дубль, 3нче тапкыр. Инде мин сездән әлеге яңалыкны беләсем килә. Һаман сердә тотасыз. Нәрсә турында? Белмим. Аңламыйсыз сез мине. Илшат Хамадиевны сыңгарада бик еш күрергә туры килә. Бүген нинди җыр белән чыгыш ясадың икән? Аллага шөкер, еш чыгара башладылар, күрсәтә башладылар. Инде рәхмәт Татар радиосына һәм инде TMTV каналына. Бүген инде мин шушы пирамидада озатам сөюне дигән җырымны башкардым. Шадым үзеңә. Әз генә каушадым башында, но азагында ошады. Концертны карап барасыңмы? Концертны карап барам әйе. Кемнәр ошады, кемнәрнең чыгышларын яраттың? Мин инде менә миңа хәтлем җырладылар, Гүзәлия, Хаким бик матур шәп җырлыйлар. Шәп дуэт. Татар радиосын ни өчен тыңларга кирәк икән? Беренчедән яңа җырлар белән, яңа исемнәр белән танышу өчен һәм яшьләргә инде татар телен онытмас өчен дә кирәк дип уйлыйм. Ярый, шәп. Хаким әйтә әле, синең йөргән кызың бармы? Юк. Мин бер үзем генә. Син бер үзең генә түгел, син Гүзәлия белән бергә, сез гел бергә. Гүзәлия белән бергә булу сәбәпле синең кызың юкмы әллә? Кызлар куркамы әллә сездән? Синең яныңа килергә? Юк, ул бераз дөресен әйтми. Кызлар бик күп. Кайсы сайларга да белмим. Татар радиосының жанлы концертында синең үзеңнең шәхси хитың бармы? Син ярата торган хит бармы? Беләсезме, теге мин хәзер радионың баш мөхәррире буларак, кемнедер аерып әйтсәм, әлбәттә үпкәләтермен төсле тоела. Үпкәләсәләр, әйдә аерып әйт инде. Бу концертта. Концерттагы иң яхшы дуэт. Әйтсәм буламы дуэтны? Айваз Сафаров белән Гөлназ Садырова. Син бик оригиналь. Кая калды? Сезнең 3нче алып баручыгыз да бар бит әле. Без трио, менә хәзер инде безнең шушы концертта үзенең яңа көчләре белән килеп кушылды Рамил Шәрәфиев һәм алга таба уңышлы булыр дип ышанабыз. Дулкынлану хисләре булдымы сәхнәгә беренче адымнарны ясаганда? Чараларны беренче тапкыр алып бары түгел, менә ләкин беренче тапкыр чыккач, сәхнәгә бүген минем искә тегенче төр чиләк белән кайнарсыз икән кебек булып китте. Читтәге торган кешеләр әйтә, юк, тибрәйбердә күрмәде дигәндә, ләкин үз эшемнән кичергән әйберләрне әйтеп карасаң, бар иде. Бик тә зур иде дулкынлану, бу җаваплылык хиседер инде бу. Айваз Садыровны киләсе чыгышларда укулеле белән күрергә насыйп булыр микән дигән сорауга ничек җавап бирерсең? Татар җырында бәлки чыгырбыз әлеге инструмент белән җырчы буларак, әйме? Әйдә камерага карап әйт син аны. Укулеле дигән күңелле гавай инструменты белән әлбәттә чыгышлар булачак. Бәлки концертларда да чыгырбыз әле без аның белән. Минем әле бер кызыклы идея бар. Instagram өчен аларны да тамашачылар тиздән күрер. Айваз уйный, Гөлназ җырлый. Айваз уйный, Гөлназ би. Кем җырлый? Дамир җырлый. Яхшы вариант, дуслар, көтегез. Быел ул Татар радиосының хитлары концертына менә мондый образ белән чыктымы? Чыктым дип уйлый күрмәгез, юк инде мин киенергә өлгердем тизендә. Хәзер тәнәфес вакытында аннан соң тагын киенәм. Икенче костюмны киеп чыгачакмын. Гөлназ, Татар радиосы эфирында алып барган чакта нинди булса кызык хәлләр булдымы икән, сөйләп кит әле. Шунысын әйтергә кирәк, мин туры эфирда хәзер бер елдан артык эшләмим, әмма ләкин туры эфирда булганда кызыклы моментлар бар иде. Мәсәлән, бер тапкыр котлаулар укыганда, шул укып утырам инде, әмма котлавым төште дә китте.
тотышып китте, мин таба алмыйм тегене, эфир бара бит инде. Мин менә байтып аягым белән өстерәп китердем дә, фәләнне туган көне белән котлыйбыз, һәм менә шулай шул оныклары котлый дип укып чыктым тегене. Күз яхшы күрә, шуңа күрә менә бу ситуациядан чыга алдым. Концертның башыннан ахырына кадәр сез алып барасыз. Кемнәрнең чыгышларын ошаттың, кемнәрне истә калдырдың? Мин әлбәттә Мөкибен Вадим Захаровның җырына көттермәсә гидән көйләрне менә ул җыр минем ничектер иштән актарып чыгара. Менә мин аны тыңлаган саен тыңлыйсым килә. Рифат Зариповның энергетикасы, ул искиткеч, ул үзенә тартып тора. Рифат ул Башкортстанда, спортзалда, гаилә белән. Бүген менә хәзер каян килдең? Җырлау китән килдеңме спортзалданмы? Бүген кая килгәнне Башкортстаннан гастрольдән кайттык. Иртәнге сәгать 8-дә, 11-дә монда идем. Әле кайтып киткән юк. Рифат, костюмыңа игътибар иттем. Мозаика төсле дип әйтәсем килә, бик матур, ялтырап тора. Бу мозаиканы кем төзеде дип әйтәсем килә. Ләшәсеңдер әле. Ни өчен һаман шундый төрле төстәге, алсу төстәге костюмнар сайлыйсың? Алсу төс юк монда. Менә. Күреп әйтәм бит, Менә әле бер бәләкәнә пошмаганда булгандыр. Минем чөнки үземнең дә тормышта гел төрле шундый гел янып тора торган, янып яшисе килә, янып яшим һәм төсләрендә шундый матурларын сайлыйм. Үземнең күңел халәте ул. Клип төшерәсең дип ишеттем. Бик җитди җырга нинди клип, кемнәр белән төшерәсең? Әлбәттә TNT Production Лилия Кадирова белән бергә матур итеп сюжетларын уйлап табып, бергәләшеп уйлаштык та Физдар Муртазин язып биргән Гөлүсә Шахман сүзләренә әйткән сүз дигән ул әлбәттә җитди, мәгънәле, тормышчан һәм бик тә кирәкле җыр булыр Алла бирсә. Айбас, Татар радиосы ул беренче. Ни өчен? Бу сорауга Дамир син үзең дә беләсең бит җавапны. Тамашачылар да күптән белә. Шуңа күрә монда артык комментарийлар кирәк түгелдер. Татар радиосы һәр вакытны эшләп торсын, җырлар белән, җырчылар белән баесын һәм иң мөһиме безнең тугры тыңлаучыларыбыз булсын. Бары тик тыңлаучылар булганда гына радио яши алачак. Шуңа күрә озын гомер телик безнең милләтебезне, телебезне саклаучы радиостанция булып калсын. Татар радиосына Алла бирсә, озын гомерләр телисем килә. Һәр вакытта да затлы, сыйфатлы җырлар, җырчылар Алла бирсә ишетелеп торсын, яңа тавышлар. Һәм инде безнең легендар җырчыларны. Озын гомерләр Татар радиосына. Зәйнәп апа, көннән-көн яшәрә бара дип әйтәсем килә. Сезнең образга карыйм һәм инде моңа мин тагын да катырак ышана башлыйм. Төсләре дә туры килә. Бу образ каян барлыкка килде? Күлмәге аерым, прическа аерым, силәгез әйдәгез. Юк, күлмәк белән аерым түгел инде. Без аны тәңгәл китергә тырыштык. Беренчедән аерым шаккаттыралар димәкче идем. Ярый, рәхмәт. Рәхмәт. Стилист Зөлфия белән эшләдек прическаны. Менә аның белән без бик озак кына уйладык. Тәкъдимнәр белән бер-берегезгә менә шулай мин аңарга әйтәм, шундый прическа ясатым килә. Булдырыласыңмы? Зәйнәп алам. Әйтәгез, алабыз бөтен кирәкле шпилькаларын, тегесе монсын дип. Шулай итеп без аның белән уйлап бетердек дә. Менә матур. Үзегезне комфорт итеп хистәсезме? Минем белән йөрәгемә май булып ята инде. Менә шулай. Һәм мин чәчнең авызга кергәнен, күзгә төшкән яратмыйм. Кай вакыт инде киемгә карап шулай яки бер төрле генә йөрисе килми, бер төрлелектән туеп, аны алмаштырасы килә. Шуңа күрә минем инде андый челкасында дигәндәй кисеп, шундый кыска чәчләр белән каре дип аталайм, миңа бик килешә диләр инде. Шуны йөреп карадым. Әмма һәр вакыт төрлечә булырга кирәк, һәм безнең хатын-кызның күңеле шулай инде. Һамада нәрсә дә булса, үзгәртеп торырга, яңалык кертергә эзләнеп тора бит инде. Зәйнәп апа, бу прическаның исеме бармы, ничек атала? Бума? Хәзер әйтәм. Бу прическа кош оясы. Татар радиосы һәр вакытта заман белән бергә атлый, бердә туктамый. Сез моны сизәсезме? Татар радиосы молодцы. Алар үз эшләрен әйбәт эшлиләр. Без безнең эшне алып барабыз инде. Әлбәттә замандан калышырга ярамый. Замандан бер генә көн калышсаң да, ул инде утырып каласың дигән сүз. Шуңа күрә Аллага шөкер, әле күңел, кайфлар һәр вакыт яхшы инде. Эзләнеп торабыз. Шуңа күрә инде туктарга ярамый. Бер кешегә дә. Эфирга сыңа калганың булдымы? Юк, бер кайчан да соңга калганым булмады. Бу чирактан мин бик дисциплиналы кеше. Бер тапкыр соңга калганым булды. Булды. 59-нчы минутта килеп кереп, шундук сәгать башына иткән чаклар булды.
Нәрсә сөйләргә кирәк икәнен онытканың булдымы? Юк. Ой, булды, берсендә шулай торып уныттым да, нәрсә сөйләргә, нәрсә әйтеп сәгатькә карадым да, шуның белән бәйләп киттем. Юк. Була, сүзне оныткан вакыт була, башта да булды, хәзер дә була, чөнки без кешеләр, без роботлар түгел. Килгән кунакның исемен онытканың булдымы? Юк, сез нәрсә, мин бит әзерләнәм һәр вакытта, андый хәл була алмый. Миңа кунаклар килгәне юк. Исемнәрен түгел, регалияларын. Микрофонны сөндермичә кирәкмәгән сүзләр әйткән булдымы? Кирәкмәгән сүзләр түгел, ләкин микрофонны сөндермичә, авыз тутырып, рәхәтләнеп, теге страуслар шикелле сөйләшеп торган булды. Булды. Ничә тапкыр? Хайран булды һәм хәтта икәннәрсен миңа шалтыратып әйткәннәре дә булды. Андый чаклары бик еш була һәм әммәдә ләкин нәрсә әйтергә кирәк, ул вакытта Ходай үзеннән үзе безне начар сүзләрдән саклап кала. Туганнарыңа эфирга шалтыратырга кушканың булдымы? Булды. Беренче арада хәбәрләр языгыз дидем, дөресен әйтим. Туганнарга булмады, ләкин дусларга булгалады. Татар радиосын ничек яратырга кирәк? Чөнки яхшы кайф бездән башлана. Просто яратырга кирәк. Татар радиосын яратмыйча, нәрсәне яратсыннар инде алар? Рамил, мин синең концертыңа барырга әзер. Инде концерт сезоны тәмамлана, концертларың башланамы инде юкмы? Менә бу ноябрьнең ахырларында инде чыгып китәм. Якын тирә авыллар, Турабара районнар, шундыйрак планнар инде. Пока әле солянка концертлары ноябрьдә, соңрак шу үземнең концертлар белән. Рамил, әйтәле, Әлмәттән килгәндә син Татар радиосын тыңлыйсыңмы? Татар радиосын тыңлыйм инде, нәрсә тыңлыйм. Әлмәттән килгәндә Татар радиосында ничә җыр тыңлап өлгерергә була? Әлмәттән килгәндә Татар радиосыннан бер белмим дә даже сан. Бер 150 наверное. Шуңа яракмы ди? Ярак, мен туктый киләм, фикереңне. Татарстан Республикасы президенты быелы негезендә музыкаль сәнгать өлкәсенә кергән зур өлешләре өчен Татарстан Республикасының атказанган артисты исеме Эльмира Сөләймановага бирелә. Минем өчен концертка чыгу бер ул. Ләкин шушындый зур бүләк алуы бик зур дәрәҗә дип уйлыйм мин. Беренче мин үземнең президентыма мең рәхмәтләрне әйтәсем килә. Мине җырчы кебек үстергән Барс Медиа компаниясына, минем динәм Марат Мальч, зур рәхмәт сезгә. Мәңгелдә кайтсын. Һәм инде әниемә һәм тугры мине яраткан тамашачыма. Сине чын күңелдән котлыйм. Татарстанның атказанган исеменә лаек булдың. Эмоциялар. Ой, эмоциялар ташты. Бу инде концертка чыкканда бер дулкынлану, инде министр үзе килеп кутлагач шундый зур дәрәҗәгә лаек булганым өчен мин Худайыма шөкер, президентыма шөкер, Барс Медиа компаниясе мине зур хәрәптән җырчы иткәненә меңләтә кайтсын, тагын бергә эшләргә язсын. Сиңа канатым рәхмәт, син гел безне куандырып, сөендереп торасың. Менә инде шундый интервьюлар син алмасаң кем алыр иде. Ниһаять сезне бергә тоттык. Ник калдырдың син? Ник калдырдың? Мин Рамилнең концертына барырга хыялланып йөрим. Әле гастрольләр юк ди. Буламы инде юкмы? Бердән сорыйсың. Беләдер, ул синең турында күбрәк белә минемчә. Күрешкән юк, концертларына күрештек. Ярак, Эльмираны котлап кирдем инде. Мин котладым, әйе. Әйдә, котланы хәзер. Аның мактаулы исеме бар хәзер. Эльмирага инде чын күңелдән котладым, мин тәбрикләдем. Молодец, заслуживает заслуженные награды дип әйтәсем килә. Әйтеп аласың? Юк, уялам. Әйе, каплыйм, все, киттек. Менә шулай. Алмаз, Татар радиосында эшләгәч, синдә дә инде кызык хәлләр булгандыр. Берсен искә төшереп китәләр. Әлбәттә, инде радиода эшләгәч, гомумән Татар радиосында эшләгәч, инде кызыклы хәлләр һәрвакыт була, чөнки син туры эфирдә эшлисең. Туры эфир ул үзе бер җан, үзе бер шундый аерым бер нәрсә, анда эшләү бик кызык һәм рәхәт. Һәм инде бер вакыт искә төшергән дигәннән, туры эфирда иртәнге тавшар алып барганда, бер яңалык укыганда, анда спецпропуск дигән сүз бар иде. Һәм мин аны әйтә алмыйча бик озак җаваландым. 1-2 минут әйтергә тырыштым. Һәм инде ниһаять мин
аны әйттем барыбер. Инде икенче көннән башлап күп кенә радио тыңлаучылар алмас спецпропуск дип миңа шундый бер кушаматты тагып җибәрделәр. Татар радиосына теләкләреңне җиткерә. Татар радиосына әлбәттә мин телисем килә тугры тамашачылар, шулай бит һәм инде шушы тугры тамашачылар беркайчан да радио алгычның кнопкасын күчермәсеннәр, һәр вакыт 105 FM ишлаганда калсыннар. Уңышлар Татар радиосы, мин сине яратам. Татарстан Республикасы президенты буйрыгы нигезендә музыкаль сәнгать өлкәсенә керткән зур өлешләре өчен Татарстан Республикасының атказанган артисты исеме чираттагы артист-вокалистларга тапшырыла. Сәхнәгә Иркәне дәшәбез. Тарихи мизгил алышлар куәтлерәк кирәк җәмәгать. Тагын атказанган. Мин әлбәттә үземнең рәхмәтемне әйтәсем килә. Минем иҗадымны зурлаган өчен Татарстан Республикасының президенты Миниханов Рөстәм Нургали улына һәм инде мәдәният министры Ирада Хафизяновнаға бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Барс медиа компаниясына, әниемә, әтиемә, туганнарыма, гаиләмә, иң мөһиме, хөрмәтле тамашачылар, сезгә бик зур рәхмәт. Хәзер инде Татарстанның атказанган артисты Иркә белән дә аралашырга вакыт килеп җитте. Ничек кәефләр, көттеңме, эмоциялар ничек? Чәчкәләр арасында узып табылмый сиңа? Озынрак кулы кеше кирәк шул монда. Не, Дамир, шундый шат мин. Әлбәттә көтмәгән хәл булды. Кыланып әйтмим, дөресен әйтәм. Артыннан бер минут та йөрмәдем, бер кайда кирмәдем, бер документлар да җыймадым. Бу безнең 15 ел буена хезмәт куйган компаниябыз, Барс Медиа компаниясы, менә үзе йөреп, үзе безгә Эльмирага һәм миңа дип әйтим инде. Мондый бүләкне тапшырды һәм әлбәттә безнең президентыбызга мин бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Минем иҗатыма минем шундый бәя биргән өчен. Ничек булса да без киләчәктә тап төшермичә эшләргә тиешбез хәзер. Хәзер 2 тапкыр күбрәк ответственность артты. Чәчкәләр арасыннан бәлки күренмидәдер, ләкин монда безнең әле менә шундый биникидә бар. Медаль дип әйтәсең, әйме? Все, киттем, дуслар. Менә шулай үпкәләтә дә. Былай да күрә өчен даны. Менә камера үзе якын итеп күрсәтә аны. Татарстанга атказанган. Син тутып карыйсы килде инде. Инде, ай. Йо, мин сине кытмыйм, чын күңелдән мин синең өчен шатмын. Беләсеңме, Татарстанның атказанган исеме нәрсә бирә? Нинди льготалар, нинди бер нәрсә турында белмим. Ташламалар. Бер нәрсә турында да белмим, бер нәрсә турында да кызыксынмадым да, укымадым да, белергә җыенмыйм да. Әле минем 3нче балага биргән хөкүмәт биргән җиремдә барып алмаган вакыт юк, чөнки шуңа күрә монысын инде теге миңа бу тиеш, теге тиеш дип йөрмим, ул инде теге наглоска керер дип уйлыйм. Шуңа күрә берсе белешмәдем, белем нәрсә бирә торгандыр. Үзенчә бу безнең 15 ел буена сәхнәдә эшләгәнебезгә инде бәя иң зурысы менә шул. Бу исемне мин нәрсә генә булмасын, әтиемә багышлыйсым килә, чөнки иң катысы бу исемне әти китте. Егетләр вәгъдә итте, алар 27 октябрь Татар радиосының хитлары концертында булдылар, ләкин Марат кая китте? Марат белән җырладыңызмы сез? Маратның нишләптер китәсе булды. Артурның сольный җырлавын ишеттек, Маратның аерым җырлаганын ишеттек. Бу нәрсәне аңлата? Бу аңлата, без тормыйбыз бер урында, эзләнәбез. Һәрбер кеше үзенең ниндидер теге эчке дөньясын җыр аша тамашачыга ишеттерәсе килә, күрсәтәсе килә. Менә шундый матур җырлар язылганын. Шуңа күрә бу мин әйтәсе килә бик дөрес юл. Бүгенге концерт нәрсәсе белән үзенчәлекле сезнең өчен? Менә концертлар күп була. Менә бүгенге концертны әйтәсе килә, дөрестән дә җылы атмосфера, ниндидер яхшы җырларны сөйләп алганлар. Илсия безне шаккаттыра белә, үзеннән дә зуррак букет бүләк иткәннәр. Кемнән дип сорыйсы килә беренчедән? Менә берәр качан Алла биргән булса, иң беренче TMTV каналына сөйләрмен әле. Кемнән икән? Яшь егетме, олы кешеме? Шундый матур концерт бара, име? Мин генәме шулай ялгышкан җыры ни өчен хитка әйләнде икән? Күп кенә кешеләрнең башыннан үткәнгә күрәдер дип уйлыйм. Беренче мәлне җырчы кашында сөйләделәр, имештирем теге сөяркәләр җыры
шуның эше әйбер, бөтенесе ялгышкан дип. Ләкин концертта мен җырлаганда күзем төшә, залдагы бик күп хатын-кызлар, хәтта ир-атлар елап утыралар, башларын аста иеп, күп кенә кешенең башыннан үткән әйбер. Татар радиосының кайсы тапшыруларын яратып тыңлыйсың? Без юлда йөргәндә гел тыңлыйбыз. Менә кая тота Татар радиосының дулкыннары без гел тыңлап йөрибез. Бик креатив, бик яшьләрчә, бер 10 адымга алда бара торган, миңа бик ошый. Бөтенесе дә минем коллегалар, шул исәптән син дә һәм башкалар да берсен аерып, берсен артка калдырасы килми. Тулысынча әйтәм, мин радио шәп. Чыгыш ясап кирдең. Инструменталь ансамбль белән чыгыш ясау авырракмы? Минем өчен рәхәт кенә, чөнки тулайым тере тавыш. Минем инде элегрәк тере коллектив белән эшләгәнем бар иде, опытым бар иде. Шуңа күрә бүген бик каты ностальгия булды. Бик каты рәхәт хисләргә бирелеп, шын тере тавышка хозурланып, үзебез дә тере тавышка җырладык. Миңа рәхәт кенә булды. Рәхәтлек алдым үзем өчен. Татар радиосын кайларда тыңларга кирәк? Кая тыңларга? Татар радиосын иртән торгач тыңларга, машинада тыңларга, эштә вакытта шеф янда булмаганда тыңларга, эштән кайтканда тыңларга кирәк, ашаганда тыңларга кирәк. Чөнки анда, может быть, шешкәнне җырлатырлар. Вадим, ничек хәлләр? Аллага шөкер, Дамир. Гаиләдә нинди яңалыклар бар? Гаиләдә яңа ни дип инде теге быел күңелле мәшәкатьләр булды. Менә олы кыз 7 яшь тулды, 1нче класска мәктәпкә укырга китте. Икенче кызыбыз туды, менә 3 ай булып килә, Алла берсә. Алар да татар радиосын тыңлыйлар микән? Тыңлыйлар әлбәттә. Филус Хахиров белән дуэт башкарасыз. Тамашачы ярата, мәхәббәтне дөрес итеп уйныйсыз, ышаналар. Гомумән әлеге дуэт ничек барлыкка килде? Инициатива кемдән чыкты? Инициатива инде миннән чыкты. Мин Филусның тавышын бик яратам. Анарга инде мелодияны күрсәткәч, ул миңа әйтте: "Әйдә, попробуем, әйдә тырышабыз." Җырладык инде, аннары клип төшердек. Һәм инде әлбәттә инде мин бик горурланам, чөнки Филус безнең бит алтын тавыш. Гөлназ Салтанова белән сез башкарасыз дуэт. Әлеге дуэт турында комментарийлар алырга туры килдеме? Имеш-мимешләр чыктымы? Имеш-мимешләр юк, анда халык үзенең фикерләрен белдерде. Күбесенчә ул уңай фикерләр шуй халыкка, безгә үзебезгә дә ошады. Аның бигрәк тә клибын яраттылар. Анда күп көч салынды һәм миңа калса ул халык күңеленә кереп кала торган бер җыр булды. Элдар, сәлам, ничек хәлләр? Исән сау гынамы? Шәйбәт. Яхшы гына, Аллага шөкер, җырлап чыктык. Все нормально. Кәйфләр күтәренке? Ой, вообще нык. Атмосфера шәп. Атмосфера бик яхшы. Үзеңнең чыгышың шады? Шаганмы инде, ансы мин үзем бәя бирә алмыйм, кем әйтмешли. Үзең канәгатьме? Үзем канәгать. Бер ни якларда бар инде. Тискәре якларда бар. Тере инструменталь ансамбль белән чыгыш ясаганың бар. Гомумән ул аерыла. Нәрсә белән аерыла икән? Аерыла нәрсәсе белән теге ритм ягыннан инде һәм инде музыкаль бизәлеш икенче төрле һәм инде тавышның уже икенче төрле форматта ишетелә сиңа. Һәм инде уже көйләнгән инде без. Әйтмешли. Аерыла. Скажите. Сине соңгы арада мондый чараларда еш күрергә туры килә. Барс медиа оештырган чаралар алар нәрсәсе белән аерыла? Беренчедән, ул икенче төрле уровень, ул бик профессиональ уровень минемчә. Шуңа күрә мин күрдем нинди матур сәхнә. Һәр ел сайын ниндидер яңалыклар, ниндидер икенче төрле сценарийлар, программа миңа бик ошый. Мин сине Ходайдан сорадым дигән җыр кемгә багышлана икән? Иң яраткан кешемә. Димәк, ул кешең синең бар, сөйгән ярың бар. Кем икән ул? Бар әлбәттә. Беләбез моны. Юк, сез аны белмисез, ул минем сирем. Ул сер кайчан булса да ачыкланыр микән? Әлбәттә ачыкланыр. Айгөл, мин булмаган арада авыл егетләрен дә үпкәләтеп белгәнсең икән. Мин авыл егете, шуңа күрә дә миңа юк дигәнсеңдер инде, әйме тибатта? Юк, гомумән безнең кеше, безнең халык мине дөрес аңламыйча, мин инде интегеп ятадыр, белмим. Мин инде интервьюда яздым, мин авыл егетләрен бер кайчан да гаепләмим дә, үпкәләтмим дә. Әмма дә ләкин авылга күченү турында монда сүз бар да. Юк, авылга күченмим, чөнки мин шәһәрдә тудым, шәһәрдә үстем, һәм инде шәһәр менә тормышы миңа якынрак. Кем белә инде, бәлки мине тормыш шулай миннән көлеп, язмышым белән авылга да җибәрер. Димәк, шулай булырга тиеш. Әлегә мин авылга
күчәргә әзер түгел. Сер булып калсын, тапшыруындагы әңгәмәдән соң бик күп комментарийлар, начар комментарийлар да алырга туры килде. Нинди комментарийлар булды икән? Күп комментарийлар булды. Без инде директорлар белән сөйләшеп, ТМТВ-ның директорлары белән без ул постны удалить итәргә булдык, чөнки кеше ничектер бигрәк инде усал. Миңа карата нигәдер менә мин оятсыз икән, мине авылга беркемгә дә алмый икән, мин булдыксыз икән, мин әллә нинди, мин ямсыз икән, мин әллә нинди начар булып чыктым. Шуңа күрә без зак сөйләшеп бу постны, бу видеоны алып аттык, чөнки аннары соң мин инде зур интервью язып куйдым. Гомумән, нигә менә шулай алар язалар икән, мин һаман да аңлап бетерә алмыйм. Һәм инде минем күңелемә ул бик тиде. Мин рәхәтләнеп өйдә утырып җыладым. Әле ичмасам, мин Санкт-Петербург шәһәрендә идем эшләр буенча. Һәм шундый комментарийлар миңа теге язалар. Миңа бик ошамады инде бу. Güzel yanında yok. Şuna göre ben sina sileşirge yarayım mısın? Yarayım ne? Mesela kontraktlar, podpisler koymadın mı da? Artık söz aytırge yaramay degen. Artık yok indi. Sileşirge yaray. Sileşirge yarayım. Niçin senin hazırki mezgilde kızların yok, kızın yok, sigen yarın yok? Çünkü min Güzellerden korkalar mılar? Yok indi yok. Күп энергияны жыргаларга эшкә. Абылай kızlar bilen yerге sigen yarın табырга син әзер. Кыз булайын да. Бар mı? Yok. Концертлерли чыгыш ясадыгыз. Гомумән үзегезгә ничек атмосфера ошыймы? Бигрәк матур атмосфера. Халык шул хәтле яхшы итеп кабул итте. Инде мин 50 ел җырлау дәвремдә мин инде күршегә чәй эчәргә килгән кебек сәхнәгә чыгам инде. Бөтен тамашачыларымны күрергә киләм. Бүген бигрәк тә шатлыклы көн, яшьләребезгә мактаулы исем бирделәр Иркәгә, Эльмира Сөләймановага. Табыл кирдегезме? Котлап өлгерүнең аръягына чыктым. Бик күңелле, шул хәтле матур итеп кабул итә тамашачылар. Мин татар халкы алдында башымны иям зур итеп, чөнки татар халкы мине күтәрде. Бик зур рәхмәтлемен. Менә шушы көннәрне олыгайган көнендә Барс медиа компаниясе мине бик каты поддерживать итте. Татар радиосы бик зур эш алып бара, татар җырчыларын үстерүдә, татар җырларын үстерүдә. Аларга дан гына җырлыйсы килә минем. Бар изге теләкләр, эшләгән эшләре уңышлы булсын, анда эшләүчеләрнең һәрвакыт эшләсләре килеп торсын, кәефләре булсын, һәм инде алар бергә уртак тел табып, халкыбызга матур иҗат җимешләрен һәр яклап баетып тәкъдим итеп торсыннар. Шул теләгем. Иң яраткан җырлар, иң яраткан җырчылар, иң профессионал команда ул Татар радиосы. Концерт ахырына якынлашты. Җырлап төштегез. Гомумән кәефләрегез ничек, атмосфера ничек, тамашачы ничек кабул итә? Ахырына якынлашты, бетте инде концерт тәмамланды. Шулай инде тәмамлана да, ничектер нәрсәләр, нидер эмоциялар төскә күтәрелә дә, ничектер бер урында туктап кала, шуннан төшә башлый әгәрне. Әле шундый вакыт дип әйтер идем. Шундый мизгел. Кәефләр бик яхшы гына. Юлдан килүемә карамастан, булай халык үзе ничектер энергетика бирде. Халык бер энергетика бирде, шуннан оркестр икенче, өченчесен инде Ходай Тәгаләдән сорадым. Бәлки беренчесен сорагандыр Ходай Тәгаләдән. Булай яхшы гына, матур гына эш башкарып чыктык шикелле, миңа калса. Татар радиосы һәр вакытта да беренче. Ни сәбәпле дип уйлыйсыз? Татар радиосы ул, аның бит 17 еллык тарихы бар, тәҗрибәсе бар. Ул бит ничектер ил белән бергә, милләт белән бергә барган радио. Һәм ул ничектер ниндидер креатив яңа уйлар, яңа фикер, яңа юнәлешләр алып бергә куркып тормый, экспериментлар алып бара һәр вакыт. Һәм заман таләпләреннән калышмый миңа калса. Шуңа күрә аның аудиториясе бар, аның аудиториясе миңа калса арта бара дип ышанам. Һәм һәр вакыт әлбәттә җырлар иң яхшы, иң позитив, иң заманча һәм
өткеннәрдән онытмый. Достlar, Татар радиосы хитлары концерты ахырына якынлашты. Хитлар яңгырады, популяр артистлар җырлады. Һәм инде Татарстанның атказанган исемнәр бирелде. Киләсе елда жанлы концерт ничек шаккаттырыр, вакыт күрсәтер. Ә хәзер мин Дамир Зиннатуллин сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Ни дисәң дә вакыт тиз уза. Әле генә исәнләштем, инде саубуллашыр вакыт. Сезне татар эстрадасы яңалыклары белән мин Шәшкә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашам. Пока-пока.